MTV. Исәнмесез. Кабаттан музыкаль кайма кит парады безне экраннар каршына җыя. Игътибар итсәгез, безнең җырчылар һәммәсе дә елмаеп кына тора. Шундый тыйнак, әдәпле, ләкин аларның да кырынышлары бар бит. Мин Назлы Гөлсөнгатова бүгенне сезгә түкми чәчми барын да сөйләп бирермен. Бу музыкаль кайма кит парады киттек. 15-нче урында Мәскәү егете Марат Яруллин. Аның яңа клибын карарга өлгердегезме әле? Бер кызны әйбәтләп кенә бассейнга төртеп төшерде. Тормышта ул мондый танышу усуллары белән мавыкмый икән. Ошаткан кызы янына бара да таныша. Ә менә дуслары егеткә проблема тудырып кына торалар. Мәсәлән, күптән түгел бәйрәмдә артыгын күңеләшкәннән соң дус егетләрен тәртип сакчылары алып киткән. Ә Марат аларга ияреп отделга барган һәм закон алдында җавап бирергә булышкан. Молодец! Gündüz göz aldım
Музыкаль эстафета Тахир Асадуллин һәм Айгөл Муллагилдина кулларына күчә. Айгөл яшьтән тыйнак булса, Тахирның закон белән проблемалары әлдә булгалы икән. Җырчы егет машинада йөргә ярата. Тик йөрү сүзе генә аңа туры килеп бетми. Җилдерә, оча һәм тагын бик күп сүзләр биредә кулланырга була. Шунысы кызык. Тахир Башкортстанда штрафлар алмый. Татарстан юлына чыгу белән бәхет хатлары җыела башлый ди. Менә шул 30 меңлек бәхет хатларын әле күптән түгел генә чыгарып салган. Кесәсенә яхшы суккан күрәсең. Хәзер дисциплинага өйрәнгән, тизлекне арттырмый гына йөри башлаган. Тынычланып калган ямбалаклап яуган карлар аша сыныңны табам, карашыңны тапкач уйларымда калган сагыш югала, сагыш югала. Карашларны ялгап, уйларны томалап, уяндылар, хисләрем дарья, аралар сагында, салкында калганда, уйларымда булдың янымда. Кайларда булсаң да яныңа барам, буранда безне гел айырып барган. Кайларда калсам да мин сине табам, йөрәктә Роза ханым тыныч хылыклы, проблемалар тудырмый торган кеше. Тик аның да телгә алырлык бер кырын эше булган. Роза Мустафиева белгечлеге буенча инженер, химик технолог. Самарада белем алган. Менә шул технический университетта укып йөргән вакытларында шалбар кию модага кирип киткән. Бөтен кеше бу киемне үзендә булдырырга ашыккан. Роза ханым да төшеп калган кызлардан булмаган. Үзенә бер кәттә джин шалбары сатып алган.
Тик менә әтисе генә консерватив карашлы кеше була. Хатын-кыз күлмәктә генә йөрергә тиеш дип саный. Роза ханымның башка чарасы калмый, я берәр кибеткә кереп, я кырда чалбарын тиз генә итәккә алмаштыра торган була. Бу заманнар инде үткән, Роза ханым хәзер рәхәтләнеп итәктән дә, чалбардан да йөри. Һәм рәхәтләнеп безнең музыкаль коймакта җырлый. Yanға шықтым пенсияда акча аламай сайын, бір мезгілге көрінеді юғала табып жайын. Пенсия, пенсия, дәлі кәшін берсия, несікіне ой бойына яшар яулап шағын, жетәйді әгер өсі, япрак болып бақшада. Лапша шетелерге кем барған делишекен. Пенсия, пенсия, сені кетіп мені кейен. Нешекене лапшаны тартасы да сузасы, матур киімлеріне кейен. Деңгезерге барасы. Балалар бакчасында теңкәгә тигән, шиметеп тешләп йөри торган балалар була. Алар белән уйныйсы да, уенчыклар белән дә бүлешәсе килми. Менә Айгөл Рәхимова да бакчада балаларны тешләп йөргән. Берәр кырын караш ташладылармы, уенчыгына тиделәрме, шап, тешли дә ала икән. Бу начар гадәтем ерак үткәндә калды инде. Хәзер ачулы чагымда да, шат вакытымда да күңелемне җыр белән басам дип уртаклашты җырчы. Айгөл Рәхимова 12нче позиция. Хит-парадны Мәскәүнең асыл егетләре диджей Радик, Айрат Сафин дәвам итә. Шибәр егетләр күп очракта хулиган була. Айрат белән Радик та искәрмә түгел. Бер ел элек аларның кыланмышы әле камера объективларына да эләкте. Егетләр Mercedes машинасының спринтер, ягъни баскычларына басып, Рыбушкина авылы буенча йөрделәр. Бу әлбәттә бернинди куркынычсызлык кагыйдәләренә дә туры килми. Ләкин өр-яңа җыр чыккач, җырның исеме Мин татар дип аталгач, гомергә бер кыю рәвештә кешеләргә презентация ясарга ярыйдыр бит? Ярый. Ә менә хәзер егетләр турында сөйләгәннән соң, музыкаль коймакны бу елның хиты Ике йөрәк җыры белән дәвам итегәле. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр кырылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Үсимәсен парының бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар.
өзім қай барайын. Çıkkan edem. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгатуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртән таңнар атуы. Бер-беренә сирене күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Сөйләсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп бала киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп бала киеп, канатланып очтылар. Популярлар рейтингін Лейсен Гимаева дәвам итә. Җырчының полиция бүлегендә кунакта булганы бар. Моннан күп еллар элек студент чагында дуслары белән кичегә кайтышлый яшьләрне полиция хезмәткәрләре туктата. Документларын, пропискаларын тикшерә. Лейсен генә үзе белән паспортын алмаган булып чыга. Отделга барып, базадан карап, үзенең Лейсен Гимаева булуын дәлилләргә туры килә. Хәзер җырчы документларын гел үзе белән йөртә. Туктата калсалар да җырчыны танып, күп вакытта үзләре җибәрәләр икән. Җиләкле алан, алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сез дип бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Сезне зур бәйрәм! Яңа ел солянкасына дәшәбез! Гөлназ Сираева, Илдар Әхмәтов, Эльмира Сулейманова, Рамил Галимҗанов, Әлфинә Әсқамова, Раяз Фасыйхов, Ришат Фазли Әхмәтов, Илсия Бәдретдинова, Салават Гүзәлем, Ләйсән Гимаева һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 7 декабрь, Әлмәт. Яшь чикләве 6+. Балакаем, Чыгар Яраткан хитларыңны тыңларга кил! Рифа Зарипов, Иркә, Илсия Бәдретдинова, Рафаэл Латыпов, Ләйсән Гимаева, Эльмира Сулейманова, Артур Марат, Илсаф һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 25 ноябрь, Уникс. Сезне зур бәйрәм! Яңа ел солянкасына дәшәбез! Эльмира Сулейманова, Рамил Галимҗанов, Әлфинә Әсқамова, Раяз Фасыйхов, Гөлназ Сираева, Ришат Фазли Әхмәтов, Илдар Әхмәтов, Илназ Баг, Эльмира Нагыймова, Ләйсән Гимаева һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 11 декабрь, Яр Чаллы, 2 сәгать 7. Яшь чикләве 6+. Рәвешләр эстрада миниатюрлары театры өр-яңа картайган яшьлек программасы белән сезнең шәһәрдә 17 ноябрь Яшелүзән, 30 ноябрь Казан филармония, свежий номерлар, шәпски пародияләр, дәртле җырлар, барысы да бер сәхнәдә. Билетлар сатыда. Яшь чикләве 6+. 9-нчы позиция. Галиевларның да тарихы белән танышып узыйк әле. Рөстәм дуслары белән иске яңа елны бәйрәм итәргә чыккан. 90-нчы еллар яшьләрнең ничек киенгәннәрен беләсездер. Кызлар янында булгач башка да киеп тормаганнар, студентлар бит, үзләре белән документлар йөртүдә юк. Матур гына бәйрәм итеп йөргән җирдән тәртип сакчылары килеп чыга, документлары юк дип, машиналарына утырталар да отделга алып китәләр. Сораштырулар, бармак эзләрен алу, таңга кадәр камерада утырту. Кыскасы, Рөстәм Галиев бу яңа елны мәңге онытмаячак.
Yaşıyorlar özüne tine bulmağanı iş itip Yaşıka parlap dipikini yürek kağışlarını iş etip Yaşıka parlap dipikini yürek kağışlarını iş etip Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürdeki dünyada Yotlar adaştırıp qorar seni yotlarga qorama Yot kuzileri qoraşıları kirmesinler oraga Yot kuzileri qoraşıları kirmesinler oraga Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürdeki dünyada Жырчыларның болашақ шаярулары турында сөйлей 8-нче позицияга да килеп җиттек. Бу очракта Ландыш Нигъмәҗановны бар яктан да үрнәк итеп куярга була. Мәктәптә алдынгы укучы, тәртипле бала һәм тыйнак кыз. Әти-әнисенең йөзенә кызылык китерми, артык игътибар таләп итми. Үсә төшкәч тә үзен эш белән, ә сәхнәдә җыр белән күрсәтә. Кояш чыкмый икән төрле якта чыга бары ул бер як тарафка югарынытмый икән йөрәгеңне чынлап торып әгәр ул яратса онытылыр әле диясеңме онытырга күпме көч кирәк чынлап торып шашып яратканны Unutulmay икән шул йөрәк Unutulır әле диясеңме Unutырга күпме көч кирәк Чынлап торып шашып яратканны Unutulmay икән шул йөрәк Яратма дип Ялкынланып, сөйгән йөрәккә Мен кат яраланып тиксә дә ул Яратала шуңа ул йөрәктә Онытылыр әле диясеңме Онытырга күпме көч кирәк Чынлап торып, шашып яратканны Онытылмый икән шул йөрәк Онытылыр әле диясеңме Онытырга күпме көч кирәк Чынлап торып, шашып яратканны Онытылмый икән шул йөрәк Олимәнең образы, үз-үзен тотышы һич кенә дә алда сөйләнәчәк сүзләргә туры килми инде. Ышанасызмы, юкмы, Олимә балачагында бик шук, тынгысыз бала була. Әти-әнисенең бөтен вакыты кызны эзләп уза. Олимә балалар бакчасыннан да кача, күз ачып йомганчы ишек алдыннан да юк була. Җырчының аерым бер мәхәббәте түбәләр. Кар эредеме, Олимә өй түбәләренә үрмәләгән. Олимә алдан, әти-әнисе барыбер тотам диеп арттан йөгергән. Яулыкларын чибәйләп алган Йөгергәлә баш су әзерли Нинди рәхәт әнни барда иде Нинди матур безнең үскәнли Заты кала әнни, заты кала Ишек төпләрендә кул булган Мин дә китәм түзә сагынып Абат кайтасыларыны уйла Заты кала
ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кем Әлилия Муллагалиева чын хулиган кыз булган. Кичкенәдән үк шук, өстәвенә көче ташып торган. Ишекне тартып ачканда кул тоткасын сындырган. Ишеккә типсә, фән язылган табличка куып төшкән. Лилия Муллагалиева укытучыларның баш бәләсенә әйләнгән. Өстәлләр сындырган, малайлар белән сугышкан. Тәк, шушы урында туктыйк әле. Балалары тыңлап торуы бар. Сагышланыма гомер уза диеп, син кайгырма яшелек үткәнегә. Үткәне кебек улды йылагына, узды диеп картлык көткәнегә. Үткәне кебек улды йылагына, узды диеп картлык көткәнегә. Бүгенегеңә шөкер итеп яшә, балаларың синең яныңда. Алар синең нәсел дәвамчысы, яшәү дәрде өсти җаныңа. Тагын бер порция эксклюзив мәгълүмат сезгә. Сүзебез Динара Рәхимова хакында булыр. Динара үзе турында мин маҗаралар ярата торган кеше түгел ди. Бала вакытта образларын гына үзгәртергә яраткан. Әнисенең помадаларын сылаган, туфлиларын киеп йөргән, чәчләрен кискән. Әйе. Берсендә сәхнәгә чыгар алдыннан гына чолкасын томырыннан ук кисеп ташлаган. Әнисе күргәч артына егылып китә язган. Прическаны төзәтә алмагач, тиз генә бер кыздан бант эзләп тапкан. Башына йодрык кадәр чәчәк бант кидереп сәхнәгә чыгарып җибәргән. Менә шундый ул Динара Рәхимова. Каршы алыгыз. Ташлама, син мине ташлама, йөрәгем әрнетеп салма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама, син мине ташлама, йөрәгем әрнетеп салма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Авыр булыр минем җаныма, кирәк түгел мине ташларга. Без икәүбез, бар килгән икебез, ирексин ирекмә талпыныма. Ташлама, син мине ташлама, йөрәгем әрнетеп салма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын
Рамазановлар тарихлар хәзинәсе. Аларның тормыш копилкасында нинди генә маҗаралы хәлләре юк. Шуларның берсе. Ризат тауга менгәндә знакны күрми кала, кагыйдәне бозып, машинаны куа чыга. Андый вакытта үзегез беләсез, шундый ук ЮХИДИ хезмәткәрләре пәйда була. Илеш районы, машинасы, номерлары ошагач, Ризат аны дус ЮХИДИ хезмәткәре дип уйлый, арттан килүенә артык игътибар бирми. Патруль машинасы мигалкаларын кушып, арттан куа башлый. Менә шунда Ризат ялгышканын аңлый да инде. Туктый, тиешле штрафын түли дә, дискын биреп китеп бара. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм ит алмасын. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Өченче урынга урнашкан Булат Нәҗипов кичкенә вакытта күп кенә этлекләр эшләгән. Малайларның нинди яраткан эше бар? Туп тибү. Булат та өендә шул тупны тибә-тибә өр-яңа люстраны атып төшергән. Әнисенең ничек сүккәнен хәзер мәгән цитаталау кирәкмәс. Үсә төшкәч сиздерми генә бер юлы әтисенең машинасын урлап Казанга сызган. Әтисенең ничек тиргәгәнен күз алдына китергә дә куркыныч. Бәхетенә Булатны ЮХИДИ хезмәткәрләре туктатмаган. Хәзер Булат тәртипне бер дә бозмый. Күрәсең, әтисе заманында яхшы гына сабак бирә алган. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырма әле, сагышларың таратсыннар моңнарым. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие әйдә күңелем кылларына да. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие әйдә күңелем кылларына да. Матур үтәр бу гомерләр, дөрес итеп яшәсәң. Хаталардан үрнәк алып, изгелекләр эшләсәң. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие әйдә күңелем кылларына да. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие әйдә күңелем кылларына да. Бу атнада җиңүгә бер-ике генә тавышы җитмәгән Әнвәр Нургалиевны каршы алыйк әле. Башкортстанның ат казанган зыялы, талантлы артисты гел юлда, гел гастрольләр белән йөри. Шуңа еш кына штрафлар да килә икән. Бу аның бердән-бер кичкенә генә тәртип бозуы. Әнвәр әфәнде йөри торсын, концертлар куя торсын, ә без аның соң дисеңме әллә диеп моңланганын тыңлыйк. Икенче урын. Үтсә дә еллар, Ezелip safka,
Yürek komanda seni yaratan Otlarda yürümey haberin kilmey İki arada tiren kar yatan İki arada tiren kar yatan Yürek komanda seni yaratan İki arada tiren kar yatan Yürek komanda seni yaratan Bilmem bilen ömür itesen Tükenesindir o bit min tügel Minde gül sine sağınam şolay İkinci yarım sina ting tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel Ришат Фазыл Әхмәтовның да биографиясында қозымдық. Гүл нурлығына йылмайып, тыйнақ қына жырлап беруші Ришатның кішкене генә гынахлары юк дейсізме? Бар. Укытучыларның урындыкларына кнопка қойғанмы? Қойған. Кабинетта қоратышы ойнап сыйнып журналы жыртылғанмы? Жыртылған. Қызларның сумкаларына тарақаннар салғанмы? Салған. Ришат тағын әллә ниләр майтарған булыр иде әле. Әнисе мәктәптә шеф-повар булып эшләгән. Артыгын иркенәерге ирек бирмәгән. Өткенісіңдір әткей қайталымадым Шитте ерті язмыш юлларым Сиға атап жәрім язылмады Ялғышымны соңырақ аңладым Yıllar ötken sayın akıl girer Yaş giresin etkey düşlerime Sağışlarım diye yüreğime Kaytıp bulamıyla kin ötkenige Kaytan sayın bizini karşı ala Üy karşında özgen bileşir Sağınabız seni barımızda Girek şakta jilmik ineşir Yıllar ötken sayın akıl girer Yaş giresin etkey düşlerime Sağışlarım diye yüreğime Aytıp bulmayla kin ötkenige Жырчылар да гади кешеләр. Алар да форс-мажорга эләгә. Аларның да сер итеп калдырасы килгән вакыйгалары бар. Ә без һәр вакыттагыча җырчылар хакында башкалардан аз гына күбрәк беләбез. Бу музыкаль каймак хит парады булды. Сезнең белән мин Назлы Гөлсиногатова. Исән сау торыгыз. Thank you.